Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән татар әдәбиятын барлау һәм таныту йөзеннән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр циклының чираттагы кичәсе булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Тел баласын алдым, ни алдым? Күптән юклар. Чара күренекле шагыйрь Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясы, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты, Татарстан Республикасының халык шагыйре Илдар Юзеев иҗатына багышланды. Бу чыннан да елны тамамлап килә торган бик күп чараларның берсе генә безнең Галиҗәнәп шагыйрь дигән шушы циклны без булдырган як дөрес без аны һәр кварталны бер шундый проектта эшләдек инде. Минемчә тамашачылар матур кабул итте аны. Телебезнең матурлыгын, аның әдәби нәфислеген милләттәшләребезгә күңеленә үтәрлегә җиткерү инде. Максат шул. Кичәдә Татарстанның күренекле сәнгать осталары, театр артистлары, танылган җырчылар катнашты. Программада Илдар Юзеевның шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар, спектакльләреннән өзекләр күрсәтелде. Фәннур Хәсәнов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.